Татарстан Республикасы президенты Рустам Минниханов эш сәфәре белән Үзбәкстан Республикасында. Ул Жизак һәм Ташкент шәһәрләрендә булды, очрашулар үткәрде. Тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Ипитоз якты йөз белән башланган эшлекле сәфәр вакытында Татарстан президенты Рустам Минниханов Үзбәкстанның киләчәге тәрбияләнгән күптелле белем бирү мәктәбе эшчәнлеге белән танышты. Ассаламу алейкум, хөрмәтле мехманнар. Без сезне өебездә икенче өебез. Әнә шулай туган телдә сәламләгән укучылар әлеге белем йортын тәмамлагач, халыкара югары уку йортларына укырга керү сертификаты ала. Шул исәптән КФУның Үзбәкстанда ачылган филиалына да Татарстан президенты Рустам Миннихановның Үзбәкстанга баруның төп сәбәбе дә Жизак шәһәрендә Казан федераль университетының филиалын ачу булды. Мы открываем филиал Казанского федерального университета. Это первый официальный зарубежный филиал Казанского университета. Филиалның нәкъ менә Үзбәкстан Республикасында ачылуы символик мәгънәгә ия. Безне күп еллык нәтиҗәле хезмәттәшлек традицияләре бәйли. Соңгы елларда тотрыклы рәвештә ныгытыла дип билгеләп үтте Рустам Минниханов. Ачылу тантанасында Үзбәкстан Республикасының энергетика министры Журабек Мирзамөхәммәдов катнашты. Гыйльми проект Үзбәкстан Республикасы җитәкчелеге ярдәме белән тормышка ашырылды. Биредә машина төзелеше, геология, инженеринг, икътисад, мәгълүмат системалары һәм технология менеджмент, лингвистика, биомедицина белгечләре әзерләү өчен укыту программалары әзерләнгән. Мәсәлән, мультимедияле журналистика юнәлеше буенча Казан федераль университеты мөгаллимнәренең филиалга барып укытуы килешенгән. Знакомиться с электронным образованием, уже понимали, что делать и как делать. Уку 31 октябрьдә башлана. Эшлекле сәфәрнең түгәрәк өстәл янында җыелып сөйләшү өлеше Ташкент өлкәсе хакиме Заир Мирзаев катнашында үтте. Сезнең идарә итү тәҗрибәгез безнең өчен бик мөһим. Безнең ил президенты беренче чираттагы бурычларның берсе итеп Россия төбәкләре белән мөнәсәбәтләрне үстерүне куйды. Татарстан безнең өчен якын, диде Ташкент өлкәсе хакиме Рустам Миннихановны сәламләп. Очрашу барышында Чыршык химия индустриаль технопаркының үсеш мөмкинлекләре билгеләнде. Мәгълүм булганча, ул Татарстан һәм Үзбәкстан партнерларының уртак проекты. Мөршидә Җихан Татарстан президенты матбугаты хезмәте белән берлектә махсус Татарстан яңалыклары өчен.